Тәбрик итәм сине, яңа көн белән. Аягыңа торып бастыңмы? Үзеңә генә хас булган бу көннең ишекләрен кайрып ачтыңмы? Сиендеңме исән булуыңга, сулаганга тутырып һавасын? Бу бит әле бары иртә генә, аласы бар әле бик күп дәвасын. Син тиярсың җылы кояш нурын, назлап кына җилләр искәнен. Шул булганын җирдә иң зур бәхет, аңлап шуны шөкер иткәнен. Рәхмәтле була бел иртән иртү, рәхмәтеңне җиткер Раббыма, кышлар сайраганын ишеткәнгә, һәм әлбәттә яшәү хакына. Җирдә яшәү бәхет, бәхет иркен сулау, бәхет ике күзең күргәнгә. Тагы да бәхет булган тормышка, рәхмәтле булып кадерен белгәнгә. Автор Гөлнур Вәлимова.